Есәнмісіз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина алга таба төп темалар турында. Шәһәрдәшләребез Шамил Усманов урамында ут булмаудан зарлана. Урынга Мәриям Файрушина чыкты. Жиңел адымнар белән сәламәтлеккә таба Чаллыда Скандинавия йөреше фестивале оештырылды. Ял көннәрендә нинди һава торышы көтелә? Синоптиклар фаразы. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов 8 сентябрь Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутатларын сайлау көне уңаеннан республика халкына мөрәҗәгать итте. Татарстанның киләчәге өчен тавыш бирүгезне сорыйм ди республика җитәкчесе. Хөрмәтле Татарстанлылар, 8 сентябрьдә Республика Дәүләт Советы депутатларының сайлаулары үтәчәк. Сайлау кампаниясе тыныч узды. Сез күп кенә наказ җиткердегез. Алар барсы да эшкә алынды. Без республика программалары буенча эшләүне дәвам итәбез. Яңа безнең ишегалды республика программасын әзерлибез. 3 ел эчендә һәр ишегалдын тәртипкә китергә җыенабыз. Авыл халкы өчен 4 медицина комплексы, мобиль поликлиника эшкә киреште. Бу икътисади үсешкә күрә мөмкин булды. Әмма проблемалы сораулар аз түгел. Без аларны хәл итәчәкбез. Безгә сездән ярдәм кирәк. Безгә эшкә сәләтле парламент кирәк. Сезне 8 сентябрь көнне сайлау участокларына килергә чакырам. Татарстанның киләчәге өчен тавыш бирергә сорыйм. Сезгә бик зур рәхмәт. Титанны яңартылар. ГЭС бистәсенең 10 комплексында урнашкан яшүсмерләр спорт сәламәтләндерү клубы капиталь төзекләндерелде. Шәһәрдә яшүсмерләр өчен барлыгы 26 клуб эшли. Аларның берсе Титан. Клубта йога, латес кебек юнәлеше буенча шөгыльләр үткәрелә. Дәресләр бушлай оештырыла. Бирегә нигездә шушы җирлектә яшәүчеләр йөри. Клубның ишекләре һәркем өчен дә ачык. Ремонт барышында биредә канализация трубаларын алыштырганнар, тәрәзә ишекләрне яңартканнар. Шулай ук шөгыльләр үткәрү өчен җиһазлар алынган. Без бик шатбыз. 40 ел эчендә беренче тапкыр яшьләр һәм яшүсмерләр клубында ремонтка. Ремонт барышында иске ут баганалары алынды, тик алар урынына яңалары куелмады. Безнең телекомпанияның кайнар элемтәсенә шундый хәбәр килеп иреште. Шамил Усманов урамындагы бер юл участогы турында сүз бара. Кич җитү белән машина йөртүчеләр һәм җәяүлеләр караңгыда йөрергә мәҗбүр. Теманы хәбәрчебез Мәриям Файрушина дәвам итә. Шамил Усманов урамы кичке сәгать 7. Хәсән Туфан һәм Мулла Нурбахитов проспектлары арасында ут юк. Капиталь ремонт башланганнан бирле шундый хәл диләр шәһәрдәшләр. Ут булмаудан автомобилистлар гына түгел, җәяүлеләр дә интегә. Мәсәлән, бу юлдан йөрергә куркыныч, һәр яклап агачлар үсә. Дорогу сделали, не знаю, почему они сверх сняли. Темно ходить, девчонки в школу ходят. И школы идут темно, все уж жалуются, они не знают, когда сделают. Şu yolunu yasadılar. Rəhmət şəhərə. Utna ben olayım yasarlarına yerine. Урамны автомобиль юллары предприятиесе төзекләндерә. Шәһәрнең матбугат хезмәтендә хәбәр итүләренчә, эшләр әлегә тәмамланмаган. Яктырту баганаларына килгәндә, аларны һичшиксез куячаклар диделәр безгә. Тик машина йөртүчеләр юлда яктылыкны тизрәк булдырсалар иде дигән фикердә. Ну вот здесь вот видите, пешеходный переход даже не освещается. Единственное то, что когда фары светят, они мелькают, но все равно не видно. Легко сбить пешехода. Дороги ремонт хороший, сделали дополнительные парковки, но это очень хорошо, но со светом долго тянут. Уже все лето, темно, очень опасно. Шамил Усманов урамындагы ремонтны 12 ноябрьгә кадәр тәмамларга тиешләр. Мәриям Файрушина, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, хәбәрчеләр сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз.
Пассажирлар йөртү пассажирский перевозки оешмасы 6 маршрут буенча автобус хәрәкәтен яңарта. Автобуслар ит комбинаты тукталышыннан студентлар урамы тукталышына кадәр. Мәләкәс Хәмзә бистәсе аша узып, хәрби комиссариаттан Эссенга кадәр барачак. Шулай ук пединститут, Катыргы Кыгызчылар микрорайоны, Универстам, автостанция, Кама аръягы, Заречье тукталышларында узачак. Хәзер бу маршрут буенча 3 машина эшли. 9 сентябрьдән 7 микроавтобус җибәрү планлаштырыла. Жиңел адымнар белән сәламәтлеккә таба Чаллыда шул исемдәге Скандинавия йөреше фестивале үтте. Аны Россия пенсионерлары союзының җирле бүлекчәсе һәм Татарстанның пенсия фонды бүлеге оештырды. Фестивальдә кемнәр катнашты һәм алар нинди дистанцияларны үтте? Бу хакта алдагы сюжетыбыз. Скандинавия йөреше фестиваленә Татарстанның 25 шәһәр районыннан сәламәт яшәү рәвешенә өстенлек бирүчеләр җыелды. Махсус алар өчен старт алдыннан шөгыльләр оештырылды. Biz bugün bik şat mında kilgән өчен Түбән Камадан килдек. Biz көн сайын йөрибез үзебездә дә, безнең группалар бик күп. Бүген килдек 22 кеше. Шул хәтле монда күңелле, погода бик яхшы. Яш буенча чикләүләр юк. Фестивальдә катнашучыларның иң өлкәне Актаныштан. Мөнәвир Миркасымовка 90 яшь. Актив сәламәт яшәү рәвеше алып бара. Фестивальдә теләсә нинди дистанцияны үтәргә әзермен ди аксакал. Кем шаңғы таяғы табып, кем башқаша табып, кем уже бұндай стандартный таяқлар табып, жүре башладық біз. Күн сайын ақшам намазынан соң шығып, 2 километр жарым, 3 километр жүріп қайтабыз. Фестивальдә теләге булган һәркем катнаша алды. 1-3-5 километрга дистанциялар әзерләнгән иде. Мондый масштаблы чараны президент гранты оту бәрабәренә үткәрү мөмкин булды. Скандинавия йөрешенең беренче фестивале җиңүчесе Леногорскидан Якуб Халиков. Ул 3 километр ара үтте. Нашу скандинавская ходьба буенча ике атна урысча тренироваться итәм. Бик шады, рәхмәт ясын үзгәрүчеләргә, рәхмәт ясын Чаллыга. Җиңүчеләргә бүләкләр тапшырылды. Оештыручылар мондый фестиваль Чаллыда традицион спорт чарасына әверелер дигән ышаныч белдерде. Лесенханова, Константин Величко, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Татарстанның чиста урманнары табигать саклау акциясының көзге этабы башлана. Бу көннәрдә урманнарны каты коммуналь калдыклардан, ауган агачлардан чистарталар. Акция 16 ноябрьгә кадәр барачак. Бу турыда Татарстан Урман хуҗалыгы министрлыгы матбугат хезмәте хәбәр итә. Татарстанның чиста урманнары республика табигатьне саклау акциясе Урман хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан 2010 елдан бирле үткәрелә. Аның төп максаты урманнарда имин санитар экологик шартлар булдыру. Быел акцияның язгы этабына 1000-гә якын кеше кушылган. Алдагы ял көннәрендә Чаллыда җылы һава торышы сакланачак. Синоптиклар фаразларына караганда явым-төшемнәр көтелми. Дүшәмбе көнне исә кыска вакытлы яңгыр яву ихтимал, тик һаваның җылылыгы үзгәрми. Көндез 19-21 градус җылы булачак. Температурный фон будет достаточно комфортным. Минимальная температура в ночь на 7 сентября составит 5-10 градусов, максимальная днем 7 18-23 градуса тепла. Такие же примерно температуры ожидаются и 8 сентября. Якшәмбе 8 сентябрьдә безнең телеканалда новости яңалыклар программасының махсус чыгарылышы эфирга чыгачак. Ул гадәттәгечә кичке 7дә башлана. Бүгенге менәшләр, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Центр восстановительной медицины. Восстановление после замены суставов, травм, инсульта. Прием невролога, ортопеда, логопеда. Телефон в Челнах 78 09 35. Продаются земельные участки от 1 миллиона 100 тысяч рублей. В поселке Тарловка, берег Камы, Сосновый Бор. Каждому покупателю сертификат на обустройство дома в подарок.